сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябызда кунакта популяр җырчы Ришат Фазлый Әхмәтов. Хәерле көн исәмез. Исәмсез, Ришат. Исәмсез. Ришат, менә гадәттә артистлар көз, кыш айларында бик каты иҗат итә башлый. Менә сезнең дә шулаймы? Сез дә төрле җырлар яздырып, концертларга әзерләнеп йөрисезме? Әллә сез яз килгәнне көттегезме махсус? Туган көн кыш көне бит шуңа күрә. Юк, без аңа карамыйбыз. Без һәр ел фасылында эшлибез. Аллага шөкер, яшырлар өстендә. Менә әле күптән түгел клип төшердек. Моториттереп тиздән тамашачылар күрәчәк инде. Яңа җырлар ничек иҗат ителәме, композиторларны аптыратып торасызмы, үзләре китереп бирәләрме? Әйдә, Ришат җырла әле дип. Минем күбрәк күңелемә яткан композитор ул Фирза Рабый Муртазин. Менә инде күбрәк мен Фирза Рабыйның җырларын җырлыйм. Яратып. Ничек дип менә күңелгә якын. Рухы килеш. Миңа битендә әти мәрхүм пушырга тиеш булган Фирза дип Абыйлар гына Ришат дип пуштырганнар, бөтенесе р хәрфенә булгач. Шуңа күрә инде күбрәк бөтен композиторлар белән дә дус, эшлибез, аралашабыз. Аларның җырларын да җырлыйбыз, Аллага шөкер. Шагыйрьләр тәкъдим итәме менә авторлар? Хәзер бит инде шигырь язучылар шактый күп. Аларның теге сәхнәдә җыр буларак яңгыравын телиләр. Китереп биргәннәр бармы? Менә мин шагыйрь, менә минем китапларым бар дип шулай. Бар андыйлар бик күп, Аллага шөкер. Ошыймы, сайлап аласызмы үзегез? Мин үзем теге сайлап алмыйм. Мин күбрәк яратам, композитор миңа әзерләп теге җырны язып итеп биргән. Менә клип дип әйттегез, әлеге клип беразна тамашачыларга серне ача аласызмы? Ниндирәк җырга язылган, эшләнгән клип булачак? Һәм аның беразна ишетәлегенә. Үкенмә дигән җырга язылды бу. Үкенмә дигән җырыбызга төшерелде бу клип. Шул Фирза Рабыйның көенә, Зәлия Нур Әхмәтов сүзләренә. Бу клипта бер сер бар, хатын төште. Сезнең хатыныгызны бөтенсе белә, социаль челтәрләрдә тәтишкебез язылган һәм алар сезне һәрвакыт күзәтеп торалар инде. Тагын иҗатыгызда концертка әзерләнәсез дип беләбез. Барлык тамашачыларны көтеп чыгарып калабыз концертыбызга. Әзерләр бара, инде сюрпризлар да була. Да инде бөтенесен чыгарып әйтеп бетереп булмый. Казанда. Хәзер тамашачыларны кеше нәрсә белән шаккаттыра? Хәзер тамашачыны бит инде бик авыр шаккаттырасы. Дюсалей менә чакырып, шушылар белән берәр концерт куйсаң гына әйме? Мин шаккаттырырга әйберем юк, мин җырлый гына беләм. Мине җырлар белән шаккаттырам, тавыш белән генә. Миңа артык кирәкми. Димәк, сезгә бары тик сезне яраткан, сезнең тавышыгызга мөкиббән булган тамашачы сезнең концертларыгызга йөрийме? Андый тамашачылар бар әле. Тугры булган, яраткан, моңны ишетә белгән, җырны җырлый белә торган тамашачылар бар әле. Гастроль тормышы кайсы якларда чыгышлар ясыйсыз? Гастрольгә быел чыкмадым. Үзегез күреп торасыз, дөньяда нәрсә бара, шуңа күрә гастрольгә быел чыкмадым. Менә шу быел стационар рәвештә иҗат белән генә. Казанда гына куярга булды концертны. Гастрольгә чыкмадым. Туган якларга кайтып килгән бармы? Туган якка кайтып 2 көн концерт куеп килдем инде анысы. Җиткән инде. Кайтып йөрибез, авылда яшәп, төп нигез бит инде, авыл йортын карап торабыз. Газлар янып тора, утлар янып тора. Көтеп. Менә Аллага шөкер. Тагында сөенечле инде. Җыр булмаса, нәрсә белән шөгыльләнгән булар идегез? Берәр инженер механик булган бер инде. Бер бай кичкенә комбайнда үскән бит инде без, колхоз балалары, колхозчылар балалары. Шуңа күрә әйтә алмасам инде мин, ничек инде Аллаһ Тәгалә нәрсә язган шул инде. Барда эшсез калмасак, саулык булгач, сәламәтлек булгач. Монысы да дөрес. Төрле проектларда хәзерге вакытта бик күп бит инде алар. Катнашасызмы? Концертлар, чыгышлар, очрашулар. Катнашабыз, Аллага шөкер, чакырып торалар, оештыручылар барлык мәҗлесләрдә, мероприятиеләрдә катнашабыз, Аллага шөкер. Тагын бер сорау биреп китим әле, Илдар абый, хәзерге заманда бит популяр булыр өчен нәрсә дә булса һәрвакыт уйлап табырга кирәк, нәрсә булса эшләргә кирәк. Ул һәрвакыт иртәдән кичкә кадәр социаль челтәрләрендә ничек яшәгәнен күрсәтеп барырга кирәк. Бер яңалыктан тыш икенчесе булырга кирәк. Ул хайп булмаса, хайп дип әйтәбез инде без аны хәзерге заманча телдә, тамашачы сине күреп тә күрмәскә дә мөмкин. Менә сез әлеге ысулны кулланасызмы? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Ришатның әлеге сорауына җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә язылып һәм QR кодлар аша кереп тыңлый алачаксыз.